Hürmetli редакция тип ядалар киләһе хат юлдарында бүген бездә бик матур вакыйга. Кадерле кешебез Наилә Мәҗит кызы Лесото үзенең матур байрамын 55 яшьлек юбилеен каршы ала. Стәрлебаш районының Бакый авылындагы күркәм гаиләләрдән берсендә 1967 елның 27 августында дөньяга аваз ала ул. Кадерле кешебезгә Наилә дип матур исем бирәләр. Бар яклап уңган һәм тырыш кыз һәр яклап өлгер була. Ата-әсәһенә изгелекле кыз, тугандарына ныклы терәк таяныз. Мәктәптә уңышлы тамамлагач Стәрлетамак медицина училищеһына укырга инә. 1956 елның 11 июлендә тормыш юлын атайыбыз Геннадий Михаил улы менән бәйләй, мәңге бергә булырга дип күз куйшалар. Мөхәббәтле яшь гаиләнең бәхетен тагыла үрләтеп, без улдары Илдар менән Илнурга гомер бүләк итәләр. Өлгеле атай менән әсәебез безгә яхшы тәрбия, белем бирүгә өлгәшеп, гел алга өндәне. Хәзер инде үзебез гаиләле балалар үстерәбез. Кадерле кешеләребез әле һаман безгә терәк таяныз. Барыр юлыбызны яктыртысы маягыбыз. Наилә Мәҗит кызы әлеге вакытта почтала эшләй. Кайда гына эшләһә лә үзен һәр вакыт яратып, ихтирам итеп тордылар. Йортында уңган хуҗабикә, тугры яратучан катын, хәстәрлекле әсәй, өләсәй, балаларын, ияндәрен дип өзелеп тора ул. Безнең кискенә уңыштарыбызга һөйенеп, бәла-газаларны йөрәге менән туеп, тормыш яманлыктарынан аралап яшәй ул. Кадерле кешебез, бүген һиңә йылы хисләребезне, рәхмәт сүзләребезне генә yetkirгебез килә. Һин алтын йөрәкле, киң, саф күңелле, туган янлы тормыш яратучан кешеһең. Табының һәр вакыт мул, бешкән аштарың, бәлештәрең, булаударың телеңдә йотырлык килеп сыга. Бүгенге көндә без йөр йөзендәге иң бәхетле балалар. Туып үскән нигезебезгә, ата-әсәебезнең зур табынына, тормыш мәшәкатьләребезне бер азга гына онытып, ял итәр өчен вакытлы сагына булһала, бала сагыбызга кире әйләнеп кайтып, бергә йылып ултыра алабыз. Тормыш иптәшем, әсәй, өләсәй, һиңә бәхетле көндәр, иң мөһиме күңел тынычлыгы, кырыс тайныклы һаулык. Тормышыбызга ям өстәп, безнең арабызда озын-озак гомер кисерүеңне теләйбез. Сабыр да һин, ябай кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлыктарда үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын гомерлек. Ходай һиңә сәламәтлек бирһен, бездән һиңә якты теләктәр. Балкып торган йөзләреңне күреп куанһындар безнең йөрәктәр. Һөйүкле без тормышыбызга ям өстәп, авырмай, кайгы-хәсрәт күрмәй, озын гомер итүеңдә, якындарыңның изгелеген күреп яшәүеңне теләйбез дип тәбрик хатын тамамлай тормыш иптәшегез Геннадий, улдарыгыз Илдар, Илнур, килендәрегез Гөлназ, Элира, яньянсәрдәрегез Данир, Лирина, Ленар, Камилла. Изге теләктәргә барлык тугандарыгыз да кушыла. Олар һезнең өчен музыкаль бүләкте хайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Алло. Салам алейкум, әзәй. Ни хәлләр? Әйбәт. Әти әни сагындырды. Әйдә, Кулатка кайтабыз бүген. Авылга? Кайтабыз? Яхшы, молодец, яхшы. Ярады. Кулаткадагы мәрик кичергән Кадерле әти әни Бары тик сезнең өчен генә Әшигез гөрләп яши Бу җирдә гөрләшеп яшәргә Гомерләр биргәнсез Әти әни без рәхмәтле Сез булганда без бәхетле Әти әни без рәхмәтле Сез булганда без бәхетле Балакайларыбыз диеп назлап үстергәнсез Безгә гөрләшеп яшәргә гомерләр биргәнсез Бу җирдә гөрләшеп Yeter. Хәтерлисезме, әти? Без кичкенә вакытта Әти-әни, без рәхмәтле Сез булганда без бәхетле Әти-әни, без рәхмәтле потому что миндә иде 2 мылтык, бер савытка кыстырган, бер алында.